конкурсы турында положение, нигезләмә дип аталамы? Менә монда әйтелгән нәфис сүз буенча республика күләмендә киләсе ел бит инде безнең татар теле йылы, татар теле милли телләр, туган телләр йылы дип аталачак. Шуның өчен менә шушыңа нигезләнеп, шушы конкурс игълан ителгән. Монда яшь шикләнмәгән, сезнең кебек балалар, һәр номинациясе бар аның, ничә яшьтән ничә яшькә үсмерләр, өлкәннәр арасында нәфис сүз конкурсы игълан ителә. Тукайга, Ходай сине җиргә иңдергәндә, булгандыр бары бер теләге. Затлы бәндә, хисле бәндә итәм. Булсын әле минем бүләгем. Акылларың белән Тукай энем, урып бирдем юк бар түрәне. Заманасы өчен биеклеген хәзер дә мин әле күрәмен. Кисек башлар, шүрәлләр сине таныттылар шушы җиһанга. Сабый чакта белгән туган телең иң якыны һаман да җанга. Кабат-кабат укыйм шигырьләрен. Күпме акыл, күпме тирәнлек. Бу дөньяны аңлар өчен Тукай сине белү бик тә кирәктер. Шушы шигырем һәм инде безнең үзегез беләсез, Азнакайның иң мактанырлык, иң бөек мактасы ул Чатыр тау инде. Чатыр тау турында язмаган шагыйрь, язмаган язучы юктыр. Бәлки үзегез дә шул Чатыр тау турында шигырьләр язасыздыр әле. Чатыр тау. Ак болытлар сыйпый түбәләрен, төнен йолдыз төшә атылып, итәгеңә басып торам чатыр, синең биеклеккә таң калып. Эй Чатыр тау, матур тау, түбәсендә кылганнар, ерак әби бабаларың килеп оя корганнар. Шол кылганнар тибрәләләр, барлап тарих битләрен. Изге тавым, Чатыркаем, мәңге ташлап китмәбез. Татарның Мәккәсе булып, җәен җыен җыясың. Итәгеңә бизәк итеп, мул өстәлләр куясың. Чатыр тауның гүзәллеген халыкларын күрсеннәр, сагынышып күрешергә елда сиңа килсеннәр. Сезгә барыгызда да бәхетле, матур тормыш телим балалар. Әгәр дә инде иҗат җимешләрегез бар икән, дәвам итегез. Менә минем үзем иң беренче класска кергәнче шигырь язган идем. Аны инде җибәрдек, теге ялкын журналы бар бит. Аннан инде зур конверт килде. Менә сезнең талантыгыз бар дип мактап инде. Мен инде теге бик язучы булып китмәдем. Шулай да менә әгәр дә шундый теләгегез бар икән, языгыз. Иң беренчедән сез бит үзегезнең татар телен зурлыйсыз дигән сүз. Татар телендә язган шигырьләрегез булса, хикәяләрегез булса, менә шушында безнең Маяк редакциясенә Гөлстан алып килегез. Әле дөньялар булай гына тормас, Аллаһ бирсә, ишекләр ачылыр, дөньялар ачылыр. Барбарыгызны саклагыз, бәхет телим сезгә балалар. Мансу чакта каләмемне алам. Иҗат утым минем һич сүнмәс. Язмыш мине бик еш сынаса да, күңелемдә җырым һич тынмас. Күп сынаулар биргән тормыш миңа. Тынар, түзә алмас дигәндер. Язмышының ачы җилләрендә каршы тора алмас дигәндер. Алга атлыйм, башны горур тотып, күңелемнән җырлар агыла. Үз халкыма булган мәхәббәтем җырларында минем чагыла. Тормыш шулай, тигез генә бармый. Авыр чаклар күбрәк туганым. Кап каласа язмыш тулкыннары, син ул булдың, җилкә куйганым. Тургай эленеп калган. Тугайларга сибә моңнарын. Шул моңнардан сихерләнеп торам. Тибрәтә ул күңел кылларын. Сайра әле тургай тугайларда. Моңнарыңны сибеп җилләргә. Җилпеп сайра җырлы канатларың. Таралсынмы туган илләргә. Сайравыңны ишетеп тынып калган. Шаулавыннан дулкын игеннәр. Моңнарыңны куя, күтәрәлми башкайларын түбән игәннәр. Кайдасың син үзең күренмисең? Тик тавышың җанга түгелә. Туган якта гына була торган шатлыкларга дөньям күмелә. Сайра әле тургай, тугайларда. Моңнарыңны сибеп җилләргә. Җилпеп сайра җырлы канатларың. Таралсынмы туган илләргә. Сезнең кебек балалар белән эшлим мин бүген. Ömrüm boyu kulturada эшләдем, сезнең кебек чагында шигырьдә язып карадым, ләкин менә безнең андый Гөлстан оешмалары юк, өйрәтеп тора торган, ничек язарга икән өйрәтә торган. Әзрәк шунда өйрәткән булса да, бәлки мин дә әзрәк каләм тибрәткән булыр идем. Ләкин
Барбыда каләмне тибретмичә калмадым. Сценарийлар язабыз. Гомер буена сценарийлар язып, шуны халыкка бәйрәм иттереп, кичәләр иттереп, менә шулай иттереп эшләргә туры килде. Бу бер. Икенчедән, менә Тылсым балалар театры инде ул хәзер халык театры. Ул безнең 6-нчы елда оешты. 100-гә якын бала монда сәхнә серләренә өйрәнеп, спектакльләр куеп, матур итеп сөйләргә өйрәнеп, һәм менә үзебезнең башлыйм мен әйткәндә балалар килгән ыңгайга үзебезнең җирле шагыйрьләребезнең әсәрләреннән без беренче эшли башлыйбыз. Менә алар миңа акча эшләргә, яшәргә мөмкинлек биргән менә шушы кешеләр, шагыйрьләр, балалар шуларның әсәрләрен өйрәнеп, зур-зур әсәрләр өстендә эшләп, төрле конкурсларда катнашалар. Төрле җирләрдә барып Азнакайның дәрәҗәсен, данын яклап кайталар, урыннар алып кайталар. Инде хәзер күпләре уже театр училищеларына, институт культураларını бетереп, инде үз эшләрен дәвам итәләр.